Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Эфирда теләче телевидениесе атна вакыйгалар тапшыруы. Сезнең белән студияда Лилия Кыямова. Бүгенге чыгарылышта. Районыбызда эш визиты белән Татарстан Республикасы хәрби комиссары Сергей Погодин килде. Аның эшлекле сәфәре нидән гыйбарәт? Елдагы традицияга тугры калып, район үзәк китапханәсендә солдат әниләре җыелды. Киләҗе авылы мәчете ачылуга да 20 ел тулды. Узган атнада районыбызда эш визиты белән Татарстан Республикасы хәрби комиссары Сергей Погодин килде. Аның муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов озатып бирде. Казан кунагы үзәк авыл җирлегендә булды. Республикада үткәрелгән авыл җирлекләре арасында иң яхшы хәрби исәп алып бару буенча смотр конкурс үткән иде. Әлеге бәйгедә үзәк авыл җирлеге хәрби исәп алып бару буенча республикада алдынгылар рәтендә булып танылды. Үзәк авыл җирлеге Россия күләм бәйгедә республикабыздан яклаячак. Күптән түгел район үзәк китапханәсендә армия сафларында хезмәт итүче егетләрнең әниләре белән очрашу үтте. Әлеге очрашу ел сайын традиция буенча үткәрелә. Алсу Җиһаншина бу турыда алдагы материалда тулырак сөйләр. Бүгенге кичәгә Теләче авылында яшәүче солдат аналары чакырылы иде. Улларыбыз кайда, кем белән хезмәт итә, бер-берсе белән аралашып торамы? Бу очрашуларда әнә шулар хакында сөйләшәбез ди. Улы Ленар бүгенге көндә солдат хезмәтендә булган Анна Сәетова. Солдат әниләренә әйтәсе килгән теләкләр шул: исән-сау булсыннар, исән-сау әйләнеп кайтсыннар, дөньялар тыныч булсын, балалар исән-сау каршы алырга язсын. Әтиләренә, әниләренә һәм өйдәге семьяларына тынычлык барсыннан да исәнлек, саулык сөйініп, затып қалған едік, шулай сөйініп қаршы алырға язсын. Үз теләкләре белән киттеләр, һәм инде сөйініп кайтырга булсын. Теләче егетләре Салават белән Язнур Ешкар-Ала шәһәрендә хезмәт итә. Егетләр генә түгел, аларның әниләре дә бер-берсе белән һәрвакыт элемтәдә тора. Башта ушибкыда булдылар, дүртсе дә бергә булды, бик рәхәт булды. Аннары инде икесе бергә бер ротага эләктеләр. Менә Хасан Язнур белән икесе бергә күрешеп торгач, бигрәк тә рәхәт инде. Менә присяга барып кайттык. Аннары 28 көне әниләр көне булды, анда барып кайттык. Анда ротларын кирип карадык, столовойларын кирип карадык. Бик матур, бик чиста, бик якты, җылы тора торган урыннары. Командирлары мактады инде, әйбәт служителләр тыңлыйлар диде. Аннары, үзенә күрә бер авырлыгы да бар, әни, рәхәте дә бар ди. Төрле вакыты була торгандыр инде. Сагынабыз инде, Газиз баланы өйдән чыгарып китеп җибәрү бер дә рәхәт түгел бит инде ул. Көн сайын булмаса да, гел аралашып, бер-беребезнең хәлләребезне белешеп торабыз. Без малайлар да гел бергә булып тормыйлар инде. Минеке пожаркага эләкте. Салават группа охранада, алар шул кич белән генә бергә очрашалар. Бергә күңеллерәк инде барыбер иптәше булгачтан исән-сау йөрсеннәр, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бүгенге көндә бер юлы ике улын Илнур һәм Илсурны армия сафларына озаткан ана Флора Җәләлетдинова да бар иде. Улларым Архангельск өлкәсендә хезмәт итә. Тиздән кайтыр вакытлары да җитә ди ул. Абыйлар әле 2 яшь инде аралар, укулар шулай бетте дә, икесен бергә җибәргә, үз военкоматка барып сорадык инде, берсе әзрәк юашрак иде, шуңа күрә югалып калмасын, абыйсылар бергә китсен дип шайтырып җибәрдек инде. Ойтырыклар җитә хәзер, Аллага шөкер, бик әйбәт кенә хезмәт итәләр, зарланмадылар беркайчан да. Көтәбез инде, тагы 2 ай ярым. Алда берсе тырышса кайталар. Аралашып торасыңыз? Аралашабыз, атнага бер мәртәбә шалтыраталар. Икесе бергә бер часта, даже караватларда бергә инде рядом. Шул. Сезнең әле тагын балаларыгыз бармы? Бар, тагы 2 малаем бар әле. Быел 11-не бетерә берсе. Олсалар быел озатабыз инде, Алла бер сансын, 18 тулгачтан. Китапханәдәге очрашу җылы атмосферада узды. Туган җир, ватан, ана кебек бөек төшенчәләрне яктырткан шигырьләр, җырлар белән үрелеп барды әлеге кичә.
Китапхана хезмәткәрләре солдат егетләренә хат язу күренеше озак елларга сузылган тагын бер матур традиция. Бүгенге чарада да солдат хатлары укылды. Сезгә Мария Республикасыннан сагынычлы кайнар сәламнар белән үз хезмәтен тәмамлап килүче иптәш рядовой Хузин Ранис хат яза. Дөресен генә әйткәндә, көтмәгәндә, уйламаганда туган яклардан хат килүенә шундый сөендем. Икенче яктан аз гына каушап та калдым. Сезнең шулай армия сафларында хезмәт итүче егетләрнең күңелләрен күрүегез, аларга райондагы яңалыкларны җиткерүегез бик яхшы һәм саваплы эш дип уйлыйм. Көндәлек эш ыгы-зыгысында шулай солдат егетләрнең күңелләрен күрергә вакыт табуыгыз ихтирамга лаек. Алга таба да шушы традициягезне дәвам итүегезне теләп калам. Минем хәлләргә килгәндә, мин пожарный командада хезмәт итәм. Хезмәтем тыныч, хәвеф-хәтәрсез бара, Аллага шөкер. Көндәлек диярлек учебный тревогаларга йөрибез. Безнең әзерлекне шулайрак тикшереп торалар. Иптәшләрем дә әйбәт, Аллага шөкер. Безгә хезмәт итүче егетләр арасында төрле милләт егетләре бар. Барыбыз да дус тату, бер туганнар кебек. Менә хезмәтемнең ахыргы 100 көнлегенә аяк бастым. Шушы көннәрнең җитүен һәрбер солдат үзенә хезмәт итүенең беренче көннәреннән үк заргып көтә торгандыр. Кичәдә районның ДАСАФ оешмасы җитәкчесе Рәис Нуретдинов та катнашты. Моңсуланып утырган әниләргә чәчәк бәйләмнәре бүләк итеп, аларга үзенең теләкләрен җиткерде. Егетләр өчен бик кирәк нәрсә инде, барып дөнья күреп кайталар, үзек белән бер яшьтәшләр белән аралашалар. Әле мин менә ишеткәнем юк, дөрес әйткәндә, солдаттан кайткан егетләрнең берсенендә, что менә ник бардым икән. Мин ишетмәдем. Ну, калай ишеткәнем юк. Ниндигә авыр булса, ни булса да сюжеткәләр теге төрле шәкыллар торганнарында, авыр шәкылларда ни дә, ну, кайткач, аның почти бөтенесе сагынып сөйләде. Менә сюжетлар белән аралашалар. Безне онытмауыгыз өчен зур рәхмәтләр ди әниләр бер тавыштан. Соңыннан алар барысы да бергә җыелып, мул табын артында сөйләшүләрен дәвам итте. Алсу Җиһаншина, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Өлкән кешеләргә бер җылы сүз, бер җылы караш җитә. Районыбызда 90 яшы тулган әби-бабайларны өйләренә барып юбилейлары белән котлау дәвам итә. Шушы көннәрдә Олы Кибәхуҗа авылында яшәүче Рәйсә Исмәгыйлова үзенең гомер бәйрәмен билгеләп узды. Аңа 90 яшь тулды. Юбилярны бәйрәме белән районыбыз җитәкчелеге дә тәбрик итте. Чардашлары кебек Рәйсә апаның да яшьлеге сугыш чорына туры килә. 15 яшь тулуга ул хезмәткә тотына. 44-45 еллар шунда эшләдем. Аннары ул безнең мәктәп Мәскәү мәктәбе аны сугыш беткәч шунда күчерделәр. Шунда мине дә алып киттеләр. Солдатлар белән, самолетлар белән шалон төяп. Шунда 12 сутка бардык Мәскәүгә. Аннары мен материально ответственный булгач, мине алып киттеләр, калдырмадылар. Әле мин андан әниятиләрем янына 46 елның февралендә гына кайталдым. Ничә ел булган булып чыгасыз? Аннары инде менә монда йөри торгач кәүгә чыктым. Шушы балаларымның әтисенә шундан бирле шушында эшләп киләм. Монда тегү цех артиллерия, Мәсүрская. Шунда эшләдем 65 елга хәтле. Рәйсә Исмәгыйлова 1948 елда Олы Кибәхуҗа авылына килен булып килә. Тормыш иптәше Гали абый белән 5 бала тәрбияләп үстерәләр. Хәзерге вакытта әбинең 7 оныгы һәм 9 оныкчыгы бар. Якыннарына кирәкле булып, бәхетле гомер кичерә авылның ак әбие. Ачы тормыш сынауларын татыса да, сынмаган, сабырлыгын югалтмаган ул. Бүген дә ул яраткан шөгылен ташламаган. Тегү-тегә чәчәкләр үстерә. Булгана шөкер итеп, акрын гына тормыш сукмаклары буйлап атлый. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Күптән түгел Иске Җири урта мәктәбе базасында интернационалист сугышчы Илшат Хәйруллин истәлегенә мәктәп укучылары арасында чаңгыда узышу һәм биатлон буенча ярышлар булып үтте. Анда 12 мәктәптән 106 укучы катнашты. Елда матур традициягә әйләнгән бәйге камилләшә генә бара, укучыларның да әзерлеге дә яхшыра. 1990 2000 елгы һәм 1997 1998 елгы егет-кызлар арасында чаңгы һәм биатлон ярышы оешкан төстә узды.
Командалар беренчелегендә 2 төр ярышта да Иске Җири урта мәктәбе командасы беренче урынны яулады. Чаңгы ярышында Шәтке урта мәктәбе белән Олы Нырсы урта мәктәбе командалары 2 һәм 3 урыннарны бүлешсәләр, биатлон буенча Әтләче урта мәктәбе белән Савыш төп мәктәбе укучылары да әлегедәй призлы урыннарга лаек булды. Җиңүчеләр истәлекле бүләкләргә лаек булды. Алан авылында туган якны өйрәнү музее яңартылып, үз ишекләрен ачты. Аның тантаналы ачылыш чарасыннан репортаж Илмир Ахмаджанова сюжетында. Күптән түгел Алан урта мәктәбендә туган якны өйрәнү музее яңартылганнан соң кабат үз ишекләрен ачты. Үткән белмәгәннең киләчәге юк ди халык. Алан авылы халкы да моны яхшы аңлый. Музейны яңартуда эшмәкәр Хадиуллиннар гаиләсе зур булышлык күрсәтә. Безнең монда эшли укытучы Киямова Гөлсинә. Ул таким әйдәле шушы музейны ачырга кирәк торалы битте бит инде подвалга тутырып куйганнар, шушы бөтен әйберләр әйдә шушы кабинет ремонтлап, шушы музейны яңадан торгызыйк әле, ул бит инде гомерлек истәлек. Безнең бабаларыбызның истәлеге, әбиләребезнең истәлеге дип ул беренчеләрдән ул башлады. Мин каршы килмәдем. Риза булдым. Менә бер ел эчендә без аны бүгенге көндә шушы состояниегә җиткердек. Безнең эчендә, авыл халкы эчендә гомумән бик кадерле истәлекле музей дип саныйбыз. Үзебездә шунда ул музейда укыган вакыт, мәктәптә укыган вакытта экскурсоводлар булып эшләгән идек без. Шуның өчен безгә ул бик тә кадерле. Андагы экспонатларның да кайсы нәрсә турында сөйләгән без әле үзебездә беләбез. Шуңа күрә кадерле истәлекле урын дип саныйбыз. Туган якны өйрәнү музее 1960 еллар азагында мәктәп коллективы тырышлыгы белән бүлмә буларак оеша. Бу эштә укучылар, укытучылар гына түгел, бөтен авыл халкы да катнаша. Авыл һәм мәктәп тарихи табылдыклар, гомумән тарих өчен әһәмиятле һәммә чыганак бергә җыела. Менә бу иң кадерлесе дип әйтсәм, икенче экспонат үпкәләр инде. Нәрсәгә тотынсаң, алар бик кадерле. Бик борынгы экспонатлар бар. Менә Болгар шырына кагылышлы экспонатлар бар, акчалар бар. Алар 1230 елларга карый. Аны шушы үзебезнең мәктәп укучылары, укытучылар белән берлеккә менә хәзерге Болгар тыюлыгына барып, ул вакытта андый тыюлык табылмаган бит инде. Шунда эзләнү эшләре алып барган вакытта эзләп тапканнар, аны тикшерткәннәр, алар хакында мәгълүматлар туплап калдырганнар. Аннан соң Бөек Ватан сугышына кагылышкан экспозицияларны туплауда, булдыруда һәм дан бүлмәсен аякка бастыруда бик күп көч керткән музей җитәкчесе Фәсхетдин Мифтахетдинович бик күп экскурсиялар оештырган. Волгоградка да бик күп барганнар, алар гомумән сугыш булган җирләргә барганнар. Менә аннан алып кайткан әйберләр дә шундый кадерле. Аннан тапкан әйберләр дә, чөнки менә хатлар бик күп бит инде. Ул хатларда шушы сугыш барган урыннарны язганнар. Менә Сталинград сугышы турында язганнар. Шәхсән менә үзебезнең бабабыз Шәйхетдинов Кыяметдиннең истәлекләре бар шушында музейда. Ул шундагы кичерешләрен язган, шундагы сугыш барган урыннан осколкалар җыеп алып кайтканнар, гильзалар алып кайтканнар. Фашист каскасын алып кайтканнар да урнаштырганнар. Алар бөтенләй икенче кичерешләр бирә инде кешегә. Ondan соң бик күптәнге прошениялар, патшага язылган 1800 елларда язылган патшага язылган прошениялар бар монда. Китаплар бар бик күптәнге. Аларда бик кадерле экспонатлар. Гомумән нәрсәгә генә кагылсаң да, алардан тарихи сибер килеп тора. Менә шуның белән алар кадерле инде. Туган якны өйрәнү музее тантаналы шартларда ачылды. Килгән кунаклар музей белән якыннан танышты. Тарихи мәгълүматларга, экспонатларга бай булган музейда һәр нәрсә үткәнебез турында сөйли. Илмир Ахмаджанова, Инар Ханипов, Теләче телевидениесе. Күптән түгел Теләче авылы мәчетенә дә 20 ел тулды. Шул уңайдан авылда аш мәҗлесе үткәрелде. Туган якка кайтып кергәндә безне имам йорты каршы ала. Җирлегебездә булган мәчетләрнең ишегенә йозак эленмәве, җомга намазларына халыкның килүе куанычлы хәл. Теләче авылы халкының да җыелып намаз укырга уңайлы мәчетләре бар. Изге азан тавышы күңелләргә тынычлык өсти. Авылда 1904 елда ук мәчет эшләгән. 1995 елда таштан яңа мәчет калкып чыга. Башта бит инде җир участогы билгеләп, ondan sonra onun kazı uçlarına aparıp, fantam salıp, istinadını idek. İkinci yılda indi, 95. yılda ağaç işlerini başka yerlerini işlep, 96. yılda 1. Mart'ta indi açtık.
Менә шундый тиз арада эшләнгән инде моңа финанс мөмкинлекләрен каян таптыгыз икән? Ул заманда финанс мөмкинлекләр ул заманда да авыр, хәзерге заманда да авыр, барыбер теге халык ярдәме белән, аннан соң теге колхозның үз көче белән инде булган мөмкинлекләрне файдаланып, без бу эшләрне башкарып чыгарга тырыштык и башкарып чыга алдык. Менә 96 елда 1 мартта безне ачтык. Шушы көннәрдә Тиләҗә авылында мәчет төзелүгә 20 ел тулды. Авыл халкы бергәләшеп, шул уңайдан мәчеттә аш үткәрде. Әлеге очрашуда районыбыз җитәкчелеге дә катнашты. Вәгазь белән үрелеп барган очрашу күңелләргә рухи байлык истәде. Бу көнне авыл халкы бергәләшеп киңәш табыш итте, намаз укыды. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Тиләҗә телевидениесе. Hürmetli тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән музыкаль бүләк сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бердән-бер тәбрикләү хаты балыклау якларына юлланыр, зәңгәр экраннар янына якынрак юбиляр Рәүилә ханымны дәшеп калабыз. Балыклау авылында яшәүче Гали Әхмәтова Рәүилә Фәхим кызының 15 март көнне 55 яшьлек юбилее. Әнә шулай башланып китә әлеге тәбрикләү хаты. Кадерлебез, кадерле әниебез, кадерле әбиебез. Сине 55 яшьлек юбилеең белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа озын гомер, бәхет, шатлыклар, күңел тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Дөнья вакытларына бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле, балаларыңның игелеген күреп озак яшәргә насыйп булсын. Рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп яшә. Киләчәк гомер юлыңда сиңа киртәләр очрамасын, якты алтаңнар һәр вакыт күңелеңне яктыртып, балкытып торсын. Без сине бик яратабыз. Син безгә ныклы терәк, таяныч. Инде үзебез зурлар, гаиләле булсак та, һаман да сез кадерле кешеләребез. Әти, әни янына киләбез. Сезнең төпле киңәшләрегез безгә бу тормышта бик нык ярдәм итә. Пар канатларыгыз кайрылмыйча, тагын бик күп туган көннәрне каршы алырга язсын сезгә. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк-кулларың. Ширне белмә, кайгы күрмә, яп-яшь булып калсын күңелең. Син булганда безгә яшәү рәхәт, син бит әни безгә бик кирәк. Тормыш сукмагыннан узган чакта, син бит әле безгә зур терәк. Иң изге теләкләр белән сине яратып, әтиебез Вали Әхмәт, балаларың Илдар, Гөлгенә, Ленар, Лилия, Илфат, оныкларың Инсаф белән Камилә. Хөрмәтле туган көн иясе Рәүилә ханым, хатта язылган ихлас теләкләргә без дә кушылабыз. Гомер бәйрәмегез 55 яшьлек юбилеегыз котлы мөбарәк булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз белән бергә саулык, сәламәтлектә яшәргә насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгалә. Сыңдыр инде, Баршыласыңдыр инде син, Куанасыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, Іздеп сағышландың, Бөтен ғүміріңне әне, Син бізге бағышладың. Іздеп шатландың да син, Іздеп сағышландың, Бөтен ғүміріңне әне, Син бізге бағышладың. Игі есіңдір инде син, Янасыңдыр инде, Түннәріңдә бізне уйла, Уянасыңдыр инде. Син йылдызларының яқтысы, Гөлләрінің хуш ислесі, Әйбәтәнилер күпілі ул, Yok şol sinen tüsülüsü, Sin yıldız
yok şol senin tüslüse. Bizge sizdirmişegine yılap olasın indi. Gitken sayın bizge bəxit yurap olasın indi. Az indi o seni sina rahmetlere itügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Bezip şatlandım anasin, bezip sağışlandım. Öttün ömrüne eni, sin bizge bağışladın. O sindi o seni sima, rahmetlere itügine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Sin bitene bizning işin birgine birovgine. Hürmetli tamaşaçılarыбыз, Тәши телевидениесінің әлеге эфир чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мен сезгә матур кичләр теләп калам. Эсен сау торык, киләсе очрашларга кадәр.
Karşıda